Бәби буласым килми. Киле, әни буласым. Йыламыша анан кебек ошқа сыған тырысым. Бәби булдан туйдым мин. Үсәсем килә тизрәк. Әтеке, үсү өчен бот кошырга кирәк. Кошамыйм, боткасында үсәмин шулай гына. Бурчакларым бәби булсын, мин әни булай гына. Менә бит минем кызларым. Ойге, Зилә, Лилия. Шу, туктагыз. Ник елыйсыз? Лилиягә кем тия? Томаклары ашкандыр. Хәзер ботка пешерәм. Чәчегезне үрәрмен. Ким булмас кешедән. Әтәш кычкырды күптән. Ишенегез тизрәк. Бакча иртүгә шула барып җитәргә кирәк. Киттек чыгып урамга. Бер атлы барабыз. Ашуланам, тузынам. Ник орта каласыз? Бикшке ни калган? Ник йөгерә башлады? Куркуыннан бер баламның юшәнде аслары. Юнсыз кеше китәле, шүрләтмәле безне. Күбрәк үзем куркамын, алмыймын эттән күзне. Каян яңгыры яуган, күләкләр юлымда. Балалар пешрана, кечерәкләр кулымда. Бигрәк ерак бакчасы, кайчан барып җитәрбез? Шул араны тәпиләп, алҗыдык без, ардык без. Кызлар калды бакчада. Игә кайттым тизрәк. Тәртипсезлек бит анда. Җыштырырга кирәк. Ашарга да пешерәсе. Кирләрне юасы бар. Иң авыры йылы-йылы суганын турысы бар. Тагын күп эшләр көтә. Шүпләп бетермәс тавык. Юганы көтеп тора. Бер табак сават. Абау, билем авырта. Аякларым бигарды. Ишеп кына йөрсәм дә, ярты эш торып калды. Әни дим. Буласым килми әни. Ваталандым бугай мин. Ялгыштым мин әллә ни. Кызларым да курчак булсын. Ойгел, Зилә, Лилия. Әни булу авыр икән. Бәби буласым килә.